Россиянең атказанган, Татарстанның халык артисты, җырчы һәм талантлы шагыйрь, прозаик Георгий Ибушевның шигырьләрен мин бик хөрмәт итәм. Яхшы шигырьләр булганга күрә мин аны бер дистәдән артык шигырен яттан беләм. Аның шигырьләрен мин сәхнәдән укыйм. Георгийның эчке чисталыгы, эчке матурлыгы аның шигъриятенә күчә. Шигырьләрендә эчендә ул ничек, шигырьләрендә әнә шул чагыла. Аларның авыллары да Владимир авылы, Мамадыш районында бик кешелекле авыл. Менә шушы Туганайлар дигән газетада шушы Владимир авылында яшәүче бер Чулаковлар гаиләсе бер ялгыз карчыкны, Марфа түтине, яңгырлы көнне үзләренә алып кайталар Чулаковлар. Үзләренә алып кайталар, тәрбиялиләр. Берничә ел уларда яшәп кала шушы Марфа түти. Үлгәч тә Марфа түтине зурлап җирлиләр. Менә ул кешелеклелек авылдан ук килә икән. Георгийның авылдашлары да шундый, кешелекле, гади. Менә шуңа күрә Георгийның шигырьләрен мин яттан өйрәнәм, яттан сөйлим. Георгийның менә 3нче шигырьләр җыентыгы чыкты, искиткеч матур шигырьләр. Менә әниләргә багышланган шигырьләре бигрәк тә миңа туры килә. Георгий Ибушев шигыре. Эскертләргә сыек томан сарган, таллар чумган сагыш эченә. Әнкәй менә никтер уйга калган һәм тутырып яккан миченә. Тәрәзәмне каккан җылы җилләр инде киткән ерак киңлеккә. Пышкырынып инеш аръягында акрын гына атлар су эчә. Кырау булып күзләр төсе төшкән төркем кошлар күченә. Әнкәй менә никтер уйга калган, сөялгән дә җылы миченә.